1 ноябрьдә суд приставлары хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Бу һөнәр ияләре дәүләт законнары урнаштырган тәртипне тәэмин итә. Шулай ук барлык суд актларын һәм махсус вәкаләтле органнар актларын башкару бурычларын үти. Быелгы бәйрәмне алар нинди нәтиҗәләр белән каршы ала? Саба һәм Теләче районнары буенча суд приставлары хезмәте җитәкчесе Айгөл Бикмуллина чыгышын тыңлыйк. Шушы елда үтеп киткән 10 айда безнең нәтиҗәләр шулай яхшы булды. Нәтиҗәгә килгәндә 52 миллионлык 4450 эш ябылды. Шулай ук 16 административ беркетмә төзелде, 2 уголовный эш кузгаттык. Төрле эшләр башкарабыз, алар арасында кредит түләмәүчеләрне эзләп, акчаларын эзләп алу, шулай ук алимент түләмәүчеләрне эзләп табып түләттерү, налоглар, бюджетка төрле салым түләмәүчеләрне түләттерү, шулай ук штрафлар, административ җаваплылыкка тартылган кешеләрнең долгларын түләттерү, физик затларга булган бурычларын түләтү, барсы да безнең өстә тора. Безнең яңалыклар да бар, безнең эштә хәзерге вакытта үтәтү документын электрон рәвештә бирергә мөмкин. Аның өчен судка мөрәҗәгать иткән вакытта инде судта үтенеч калдырырга мөмкин, электрон рәвештә җибәрергә дип. Шул вакытта суд инде үтәтү документын үзе электрон рәвештә җибәрә. Бу очракта үтәтү эше инде тизләттерелә. Шулай ук без адресларга чыгып эшлибез. Адресларга чыккан вакытта төрле кешеләр туры килә. Кайберсе аңламаска да мөмкин, кайберсе аңлап кабул итә. Аңлап кабул иткәннән шул вакытта әҗәтен түләп бетерү ягын карый, инде аңламаганы качу ягын карарга мөмкин, ләкин андый кеше барыбер табыла, төрле шикләр куела андый кешегә, шулай ук алименттан качып йөргән очракта андый кешегә административ җаваплылык каралган һәм шулай ук бик озак вакыт түләмәсә алиментны, ул вакытта инде җинаять эше ачу да каралган. Шулай ук әҗәте булган кешенең мөлкәтенә арест салу бик кабул ителә бу арада безнең белән, безнең таләптән. Мин киңәш итәр идем вакытында бурычларны түләп баруны. Безнең коллективта 18 кеше эшли хәзерге вакытта. Без Саба һәм Теләче районнарына хезмәт итәбез. Бәйрәм көнендә хезмәттәшләремә минем телисе килә сәламәтлек. Шушы җитди эшебездә, якинде авыр һәм бик кирәкле хезмәтебездә тынычлык, түземлек, көч теләр идем һәм дәрт белән шулай да бергә озак итеп эшләргә язсын иде. Шам бик бурычлы кешеләр әзрәк булсын иде дип телисе килә иде.